Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Ла якул ахадукум наситу аята кайта ва кайта, бал хуа нусия". Сезнең берегез дә мин фалан фалан аятны оныттым димәсен, әмма онытылды дип әйтсен. Ягъни әгәр берәрбез берәр аятны онытта икән, мин аят бу аятны оныттым дип әйтмәсен. Ә миңа Аллаһ бу аятны оныттырды. Миңа Аллаһ бу аятны оныттырды. Бу аят минем көңеленнән чыгып китте дип әйтсен.